Абдулла Тукайның шаян әсәрләреннән Сүбханалла, Сүбханалла. Сабый чакта укытканда мине хәлфә, рәхмәт аңа, иратты бер яхшы нәрсә. Сүбханалла дип әйтү тиеш диде, бер мән яңа гына туган айны күрсә. Шул заманнан бирле айның туганына һәм дә алтын көпшә кебек булып тулганына карап, кайчан күңелем хайран кала, диям шунда: Сүбханалла, Сүбханалла. Бу әйтүем хәер минем гадәт кенә, бу бер дини булган әдәп кенә. Бер вакытым бар, укыйм моны чын күңелемнән. Хәлфәм, яусын сиңа һаман рәхмәт кенә. Менә нәрсә, бәгъзән күрәм сөйгәнемне, көннәр-төннәр гышкы белән кигәнемне. Шул вакытта минем телем тотлыгадыр. Эшкә кушам тагын шул ук белгәнемне. Тулган айга охшаш йөзе, башы аның. Яңа туган айга охшаш кашы аның. Аңа карап торып кайчан күңелем хайран кала. Укыйм чынлап: Сүбханалла, Сүбханалла. Әгәр күрсә шул матурны Гайнетдиннәр, гади генә Кутбетдиннәр, Шәмсетдиннәр, Сүбханалла дию каяларга соң? Укымаганалар, бер нәрсә белмиләр. Әгәр хәлфә, мин дә шулай надан булсам, синнән гыйлем ала алмыйча калган булсам, әйтер идем, шулар кеби мин гыйрфансыз. Әй, бигрәк матур икән чулкынган кыз.